Хәзер инде балас хугабыз. Балас хугкан вакытта булар егепләр тартылып тора. Текшереп карайбыз. Һәрбер егеп һәйбәтләп кенә тора микән? Кайсы бер йөре кыйшайып та китә, халынып та төшә егепләр. Шуның өчен карарга кирәк. Ана тегендә хүрәткә карайым мин. Хүрәткә карайым да, шул хүрәткә карап эшләйм. Хәзер хәтердә лә кала инде ул эшләй. Бuna бидек төшерә башлайбыз. Бу ас төшерә башлайбыз инде. Бидек түгел, асал балаттың асын төшерә башлайбыз. Бuna бу әле каймаһы эшләнә. Каймаһын. Ике иптең араһынан үткәрәбез. Ике иптең араһынан үткәрәбез дә икенче яктан тартып алабыз. Тиешле урындан гына. Бuna бу якка киткән вакытта еп кайдан кергән, шуннан сыгырга тиеш. Бу яктан киткән вакытта. Бunda зәңгәр төс китте хәзер. Хары шакмак. Тегендә карайбыз, ана хары шакмак китә. Бunda кара шакмак. Кызыл. Кара. Ул мына ошо астагы белән симметричный булырга тиеш. Бала суккан вакытта симметрия хакланырга тиеш. Хәзер кысабыз, тарак менән, шуннан икенче педальга басабыз. Хәзер инде икенче педальга баскандан мына кысылды. Мотор гына әйтеп кысылды хәзер. Шуннан икенче якка китәбез. Икенче якка киткән вакытта епте ашатландырып алабыз. Әгәр дә шулан кире сыгардыгы һинәк, монда тишек булып кала. Менә бу эште мин башта белмәгәйнем. Шуның өчен минең баласын яңлыш килеп чыкты, адактан күрһәтермен. Ул балас шул көйе тора әле. Менә һеҙгә күрһәтү өчен. Менә без барабыз 8 юлга тиклем. 8 минең үземчә инде. Мин үзем шулай торып куйдым. Мин шулай торып эшләйм. Епләрдән 4 еп, һәрбер шакмакта 4 еп, менә бер яктан килгәндә 5 булып китә. Шулай тора килә. Сатыраш бит инде. Тегендә барган вакытта 4. Менә бу яктан уже кергән яктан, өскә менгән яктан шул урындан гына кире төшәбез. Шуңа ошлай булып бара ул. Тишек тә булмай, мотор да була. Кушылган урыннары калын булмай. Менә бу минең хәзер ебем бәләкәйләнде. Икенчесендә кушып җибәрергә туры килә инде. Икенчегә киткән вакытта. Менә монда Менә тартабыз. Икенчесенә бастым. Хәзер кире төшерәбез. Менә минең епләрем монда. Епләремдә хәзер Булды минең епте. 3 кат итәм. 3 кат итәм. Ни өчен дигәндә бик нәзик еп. Нәзик еп булган өчен 3 кат итеп алам. Кайсында әллә кайда куйган.
Qaraha bit bitti. Qaraha mening 3 qatlı, 3 yepli deb aytalar endi. 3 yepli, şulay bulğas 2 gina qat itib alam. Hazır yanı as başlagan urunda la күрһәтермен. Bir yerde hazır yanı as başlana. Mana unda hazır. Higiz bulgan. Mana hanayбыз 1 2 3 4 5 6 7 higiz. Higiz bulğas. Mana oşuna simetrişte getirip mana astı üzerinde biz bizekli üzeri mana hazır ikinci tağla mında oşlay gidebiz mana ona oxşagan bulup gideyinde Hepti huzğas her birinde itibar etip qarayğıdır endi. Mana uşlay turib teged etip tartıp qoyurga kerak. 1 2 3 4 5 6 7 higid. Higid bolgan. Hazır mening bidagim mana bu yaqa kete. Bu harını hazır mana uşlay alıp ketem. Har anda köşe. Mında qara köşe mana simmedirşini. Evet. Kızıl tağı bir şapmaqa ul yaqa kete. Mana bunda kete. Hazır mana bunda qara kete. Mana kerekmegenlerin kesip taşlayayım tüpten. Bulara kerekmey. Bulara kerek bula. Kilehe otlarda beylegende. Hukkanda. Mana bunda hazır. Oşunu oşu yaqa düşüre başlayız. Huretdi. Mana bunda qora kete hazır. Qora kete. Mana bunda oşu kızıldı. Mana bunda koyabız. Ana işley başlahan, özün işley başlagan vaqtda görüne. Bularning bütünde men özüm uylap taptım. Bilyağı eli ışıl kıyı bara. Ne için degende munda 1 2 3 4 5 6 7 7 her 7 boy eli. Bundan kelip gitmegendir. Bundan şu kıyı kitebid. Buna sitlerdi tartıp koyurga gerek. Her birinde siten nasar bula, yemhez bula. Buna hadep dağla kuşebiz. Qora mında kuşe. Kızıl mında kuşe. Hazır mana unda qora qala bildirmeyin segine şaytırıp qastını hinen ol özünün urunda tura. Hutilmey. Asalı balaslar bütöhle hutilmeyler. Ular bütöhle ona hutilmegenligi tura mana bu yeplerden xıbı bulganına. Xıbı yepler yaxşı tutalar, yaxşı qısalar. Mana bu yeplerde. Qalğаны indi
Шул көйі китә. Бuna. Ушулайтып хугалар инде баласы. Мына кысабыз. Туктаган вакытта ушай куябыз инде.